Казанның Фатиха Аитова исемендәге 12-нче татар телендә белем бирүче гимназиясе 30 еллык юбилейын бәйрәм итте. Бәйрәмгә төрле елларда эшләгән ветеран укытучылар һәм гимназияны тәмамлап чыккан кунаклар гимназияны ачылуга һәм аның тормышына зур өлеш керткән шәхесләр чакырылган иде. Кунаклар арасында хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та булды. Кунакларны гимназия директоры Зөмәрәт Нәгыймова сәламләде. Имтихан нәтиҗәләре бездә югары, укучыларыбыз республика күләмендә халыкара олимпиадада да җиңүче һәм призерлар булдылар. Россия күләм конференцияләрдә дә җиңеп, гимназиябезне данлыйлар. Барысы өчен дә зур рәхмәт, диде ул үзенең тәбрикләү сүзендә. Шуннан да 30 ел гомер үткән. Бүген көндә гимназиябыз. Гимназия бездә бик акыллы укучылар, тутырыклы укытучылар коллективы һәм безнең белән ярдәмләшеп, безнең белән иң куеп эшләүче әтиәниләребез белән без горурланабыз. Мин әйтә алам, безнең гимназиябыз бүген көндә иң бай һәм бәхетле гимназияләрнең берсе дип. Иң беренче гимназияны оешуга үзеннән өлеш керткән, ахырдан гимназияны җитәкләп барган, аның уңышларына куанган, шатланган һәм гимназияның шушы матур мәхәббәт бинада булуына булышлык иткән һәр кешегә, һәр шәхескә без үзебезнең бүген аерым рәхмәтләребезне җиткерәбез. Тарих битләренә күз салсак, 19-нчы гасыр азагында, 20-нче гасыр башында кызларны аерым укыту йортлары да, нәтиҗәдә укымышлы, белемле татар кызлары да күп булган. Менә мин 1 сентябрьдә 1 класста линейкада булдым да шигырь сөйләдем. Менә шул выступлениелар белән 11 класска җиттем. Без мәктәпкә бик рәхмәтле. Без инде горурланып монда укыйбыз. Менә үземә менә бу форма ул бик кызык та, бик матур. Чөнки менә бу форма ул 1923 елдан кебек. Ул шундый матур, традицион кебек һәм менә моның матур рушкалары да бар. Кызлар тәрбияләү ул милләтне тәрбияләү, кызларны аерым укыту ул татар тарихында сыналган, булган гамәл. Гимназиядә һәр балага шәхес буларак карыйлар, шәхес тәрбиялиләр. Кичкенә генә Тугай урамында урнашкан бинада эшләнлеген башлап җибәргән гимназия менә бүген 30 еллык бәйрәмне шундый мәхәббәт, зур, матур, нәкъ менә татар кызлар гимназиясе проекты белән эшләнгән бинада каршылый. Бу урында безнең халык язучыбыз Туфан ага Миннуллинны искә алып китсәк әйбәт булыр. Аның шушы бинаны булдыруга бөтен сәламәтлеген, көчен, үзенең саллы сүзен әйтеп, ачуда җиң сызганып, тырышып булдырып йөргән кеше. Аңа менә бүгенге котлаулар рухына дога булып барсын иде. Традицияларны саклап, гореф-гадәтләрне саклап дәвам итә. Һәм заман сулышын тоеп, бүгенге көн кадагыннан чыгып, максатлар куеп, шуңа ирешү өстендә эшли. Советлар Союзы чорыннан соң Татарстан башкаласында кызларны аерым укыта торган беренче татар мәктәбе 1993 елда ачыла. Аның тәүге бинасы Иске татар бистәсендә була. 2011 елда коллектив Декабристлар урамындагы яңа бинага күчә һәм 2012 елда гимназиягә Фатиха Аитова исеме бирелә. Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.